Xeyirli kеш muhterem tamaşaçılarımız, efirde Danlı Maydan tapşırığı. Bugün bizim tapşırığımızın konağı Fatih Söbanulu Sibgatullin, Rossiya Federasyasının Devlet Dumасы deputatı. Xeyirli kişiler. Xeyirli kiş. Fatih Söbanış, elbette sizin isimini aytkanda Fatih Sibgatullin degende. Bik көп кенә биографиягызны белгән кешеләр, без аны яхшы беләбез. Фатих Сөбаныч көчле, эшлекле, куәтле, сүзен нык дип әйтә белә торган кеше дип искә алалар. Спортчы, шул ук вакытта дәүләт кешесе буларак җитешкәнче балачагыз ничегрәк башланды? Шырга күзәтү ясыйк әле. Яхшы балачак безнең бит инде авылда, Арча районы Апаз авылында, әтиән игелештә. Ул заманнарда инде мин 50нче елда туган. 1900-дә безнең Заншот бик акыллы әби тәрбиясендә булдым инде мин. Бу әтинең әнисе Сәрби әби. Бу инде Заншот теге заман белән әйтсәк урта хәлле, теге кулаклар дип бабайны алып та киткән булганнар. Бер туганнарын сөргәндә булганнар, сөргөнгә дә бердән бер кеше инде безнең зур авылдан. Мөхәммәтҗан Зизи кеше була инде безгә. Әбинең сеңлесенең иптәше. Әби инде мине кичкенәдән өйрәтә. Улым, иртүк тұрып, күн яқтырғаншы, құяш шыққаншы, қапқаны ашып қоярға керек. Нетім әбей нәрсеге? Міне дей Заншот күн яқтырыр алдынан, әлі қараңғы уақыттан оқ, урамда бәхет жүрір дей. Әгер де кімнің қапқасы ашып қойылған. Аңға Заншот бәхет кірір дей. Қазір гел шулайды қапқаны шулай ашып қоярға керек. Енді бетінде крестьян шул қапқаны тұрып ашқаш, андан соң кире атып жұқпамай бетінде, шишлей. Менә каян килә Заншоттагы урта хәлле һәм бай булу крестьянга дип әйтгәндә. Шуннан мин инде бер заман әби мин әйтәм капканы кичтән ачып куйсаң булмыймы? Әйтә булмый улым ди. Әйтәм нигә? Ишек алдында булган бәхет чыгып китә ди төннәри. Шуннан бер заманда башыма килде бит. Бер яшагына тегендә тегеләрнең капкалары юк. Җирдә кичтәгенә инде шунда. Рәшәткә шикелле. Әйтәм, тегеләрне рәхәт инде әби, капканы ачып торасы юк әйтә белән ди. Улым ди, андый капкада ди. Бу теге җир капкада ачык, андый ниде. Бәхет басып тормый, насквозь чыгып китә ди. Урысчалап әйтә, насквозь ди, чыгып китә ди ишек алдыннан ди. Бүтәнәй булган бәхеттә ди. Шуңа күрә капкалы булырга тиеш ди, һәм капканы шулай ачып куярга кирәк ди. Менә шулай иттереп ул мине иртә торырга өйрәтте. Мин шуңа күрә Заншот кайда эшләсәм дә, хәтта министр булып эшләгәндә дә, мин сәгать 5-тә торадыр идем дә, башта Барадыр им, Заншот, танковое училищега, неге Суворовское училищега, плавательный бассейнга, аннан инде сәгать 7-гә барадыр им министерствога. Менә шулай иттереп, тегендә бассейнда йөзеп барадыр им, барыбер дә 5-тә торадыр им. Менә Нурлатта эшләгәндә дә, иртә белән сәгать 4-тә уже мин машинага рульгә утырып чыгып китәдер им. Нурлат йоклый, бердән бер кеше мине озатып каладыр им. Мин яныннан капка төпләренә узып китәдер им. Менә бу безнең Ринат Зәкиевичнең Заншот әтисе, МВД генералының. Ул да булса, Заншот инде үзе герой сострудайы, буравик. Менә шушы Тимерҗан Зәкиевич. Бу бик иртә торалар һәм капка төбенә түгел, кырыйдагы Заншот урамнарында сиберәдер. Мин моңа әкрен генә сигнал биреп кычкыртып чыгып китәдер. Менә шул иртә белән 4-тә чыгып китеп, 8-нче артыга 263 км йөреп кайткан идем үзем рульдә. Һәм көн сайын изендә кабул итәдер Заншот монда. Бу теге киләләр бит инде. Теге мин инде вторник көндә генә килегез дә, көне буе мин сезне кабул итеп утырмын димидер, кемнең соравы бар, иртә белән 8-нче артыга килегез дип. Менә шул кайтып туктыйдыр инде, анда инде теге ярдәмче көтеп тора. Кешене шушында Заншот кабул итеп, я булмаса кабинетка кирип, хәл итеп мәсьәләсен җибәрәдер. Менә шулай итеп Заншот мин гомер буе шулай эшләдем. Хәзер дә шулай торам. Хәзер дә шулай. Миңа 5 сәгать йокы җитәдер. Хәзер инде бер шул 6 сәгать тирәсе йоклыймдыр. Тоже күп йоклап булмый әле. Мәскәүдә дә шулай торам. Менә шулай Заншот инде. Менә шулай итеп әби мине Заншот өйрәтте иртән капка ачарга. Шуннан икенчесе 1957 ел авылда әти салды беренче 6 пишмаклы йорт. Әтисенең 6 пишмаклы була инде. Хәзер әле Заншот август айы тәрәзә кашагалар мазарлар илмәгән. Кайтты Заншот бу элекеге 57 елда беренче мәртәбә 32 елны алып киткән куылган кулак. Бу безнең Заншот әбинең Заншот сеңлесенең ире Мөхәммәтҗан Зизи була инде. Чекай Мөхәммәтҗан дигеләр инде. Ул авылдан законный куылган бердән бер кеше инде. Моны җибәргәннәр башта нигә Иркутскка, аннары Заншот
Bu яққара қайтарғаннар инде. Вот шулай тұрып бұл бірінші мәртебе, шундан соң ауылға қайтуы мұның, мына 57 жылда. Бұл шул тәрәзә аша қарап отыра, мұнда 2 ашағына мұның негізі. Аның алтынларын да шунда көп таптылар инде. Вот хәзер бұл шунда қарап, шаңшып отыра, мұңайып. Шунда олым келер әдей. Меңа 7 яш алдына отыртты да, теге тәрәзәyə қараған өзі теге яққа. Олым да сенде колхоз председателі боларға тырышты. Мен айтам, неге бабай деймін. Мына дейм, менің де 5-6 бар еді. Соның бірсінің аяғы ақсаса, мен ол аяғы түзелгенше ұйықламайдыр ем дейді. Бүгін де колхоз председателі де машинада үйрейді, дәулет машинасында да алып берген дейді. Бәрілі екен машина біледі. Аллаға шүкір өзім ишан қалдым, машинаны значтаға алып берілер деп айтады. Мына мен де мына ұйықламайдыр ем, аттың бірсінің аяғы ақсаса да дейді. Соңа көрәді сен олым колхоз председателі боларға тырышты болмай. Шулай тұрып, енді кім айтмышлы қолай қошқанша колхоз председателі боларға тұру келді. Шундан колхоз председателі болдым бит енді. Соснада, Балташтан, анда шул 4 километр тирәсегенә, неге кадәр, конторга кадәр. Авыл башына 5 километр буйлы авыл инде ул. Каралды колхозы, җиңел колхоз түгел, но халкы бик зәһәр шәр инде. Бек булган җегетләр инде монда. Вот шундан теге ул халыкның теләсәген татырган түгел. Дөресен әйтим инде. Хәзер монда бик әйбәт кенә урнашып эшли башладым да, киттем әти янына кайтып. Хәзер bir indi соң әйтәм bir киңәш. Бу әйтә халкың белән ди ачык итеп сөйләш, ялмыйча ди, әйбәтен дә ди, начарын да ди, бергәләп шунда тәртипкә салырга. Әди иң кирәклесе кешегә яхшылык эшлә ди. Яхшылык эшлә кешегә ди. Хәзер bir кайтам яхшылык эшлә ди. Икенче кайтам яхшылык эшлә ди. Шуңа ишендә битине башыма килде, әми әйтәм яхшылыкка яхшылык эшләмәсә ди. Бу әйтә улым начарлык эшләмәй ул ди. Яхшылык үзебезгә үзебез эшлибез ди. Ник сен аны көтәсең аннан ди. Аның мөмкинлеге юктыр ди. Яхшылык эшләргә. Яхшылык ди бурычка җәткә бирелми улым ди. Сиңа Ходай биргәч ди. Син җәлләмә бир ди. Эх улым ди. Ул вакытта без инде теге хәзер генә ул кешеләр зурайып китте. Без крупный кешеләр саналады инде. Әти тоже бик гордый кеше. Менә ди беләсеңме ничек авырсырап бар ул безгә ди. Дирем беләсең. Эх авырсырап бар ул бирегә ясын икән Ходай ди. Шуннан шулай диде дә ул. Эх улым ди. Борчак хәтта гомерең булса да рәхәттә уссан диде дә җавап бирде. Шулай итеп мин әле дә bir көндә әйтеп кемгәдер нидер яхшылык эшләсәм, ул көнне сөенеп бирим. Бәхетле кеше була. Ходай миңа биргән мөмкинлек. Мин аны кешедән җәлләмим. Бу әти тәрбиясе. Тормыш корып ибәрдем бит инде үсеп. Анда инде иптәшем, ул иптәшем дип саныйм мин аны. 30 ел тордык без, Тәслим апагыз белән. Аннан ул авырып, мин артка киткәч, ул бармады инде. Син әле бик таза, бик яшь, өйлән дип ул әйтеп, менә шуннан мин инде 2 ел торганнан соң 96 елда бардым, 98 елда үзем генә торып дигәндә иләр салып, шуннан соң аннан яңадан өйләндем инде. Инде бу иптәшемнән 4 балабыз бар. Менә инде олысы хәзер чемпион, дөнья чемпионы, Билбау көрәше буенча спортлар арасында 100 килога кадәр икенче курста укый. Аңа кадәр олылыгыз үлгәч, мин bir мондагы яшь туташны тегендә алып барган идем Нурратка. Бу инде моның бер гаебе дә юктыр дип саныйм. Авырлы булды да, үтер мин барыбер табам диде. Әйтәм үтерми, мин моны Казанга кайтарып куйдым. Шуннан тутып ала, маңа бирдек менә безнең президент исеме белән ул вакытта президент түгел Рөстәм исеме. Бик якын кеше булганга миңа. Шуннан бу сөннәтле, чын татар һәм менә татар көрәше буенча туры инде дөнья чемпионы Рөстәм. Biz bu işle to'xtab turaylik, tomoshabinlar bilan birgalab video yozma qarab o'zamiz, andan so'ng әңгәмәбезне davom etarmiz.
Қадірлі тұрмыш иптәшім, әтиебіз, дәу бабабыз, ғаиләбезнең терәге Фатих Сәубән улы Сибғатуллинның бу көннәрдә олы юбилейы. Гомер буе җаваплы хезмәттә ул. Быелгы бәйрәмен дә дәүләт күләм мәшәкатьләр үзәгендә кайнап каршы ала. Үз халкының тормышын яхшырту өчен вакыт белән санашмыйча янып эшли, максатына ирешә. Әйткән сүзендә тора, дөреслек өчен көрәшә торган киң кырлы шәхес. Без аның район башлыгы, 3 чакырылыш Россия Дәүләт Думасы депутаты булганда да 1 минут эшсез торганын хәтерләмибез. Россия парламентында үз фикерен әйтә, сүзен үткәрә белүе нәтиҗәсе булып, берничә дистә бик мөһим закон проектының гамәлгә ашуына аның кебек үк сөенәбез. Ул үзенә хас кыюлык белән милли һәм дини тамырларыбызны барлап, Россия тарихына карашын белдереп язылган 20ләп китаплар нәшер итәргә дә, югары уку йортларында студентларга лекцияләр укырга, дәреслекләр чыгарга да өлгерә, экологик иминлек юлында күп хезмәт куя. Шулай да Нурлатта эшләгән елларын ул үзе аеруча яратып, сагынып искә ала. Көн-төн дими халыкның тормышын яхшырту, районның икътисадын үстерү өчен куйган хезмәтен халык та яратты. Республика җитәкчелеге дә югары бәяләде ул елларда. Ул хәзер дә Нурлат язмышы белән кызыксынып, аның уңышларына шатланып яши. Нурлат безнең язмышларыбызны бәйләгән җирлек буларак та кадерле безгә. Вакыт ага тора. Ул көннәрдән соң сизелмичә дә 22 ел вакыт үтеп киткән. Бүген без зур тату гаилә, 5 баланың бүгенгесен, киләчәген кайгыртып яшибез. Инде аныгыбызны сөябез. Аның янәшәсендә балалар белән без дә зур тормыш мәктәбе үттек. Олларыбыз да нәк әтиләре кебек ихтыяр көчен, гаделлек, хезмәт сөю кебек сыйфатларның чагылышын күреп, гомер бушка үтми диеп сөенәбез. Мин гомер буя аның белән очраштырган язмышка рәхмәтле. Мине сөеклесе итеп сайлаган, гаиләбезнең бәхете өчен янып яшәгән кадерле кешебез алдында ихлас яратып баш иябез. Гаиләбез белән аңа чын күңелдән ныклы исәнлек, озын гомер телибез. Йортыбызны балаларыбыз өчен дә, якыннарыбыз өчен киңәшләр нигез иткән, муллыгын, иминлеген кайгырткан кешебез син кадерлебез. Безнең яратуыбыз яңа уңышларга юл ярсын, омтылышларыңа көч өстәсен. Бүгенгедәй бәхетле тормышыбыз гомерлек булсын. Гаиләсе исеменнән тормыш иптәше Рәдифә. Әнекәй мине таңда уят әле, уяткандай малай чагымда, шидә торган яремне алып, ат көтәргә барам тагында. Шидә торган яремне алып, ат көтәргә барам тагында. Даладагы алсу таң атуын, тагын килә минем күрәсем. Уйнаклапла йөргән тайкайларының ялкайларын килә үрәсем. Алан яңгыр атып яштай кешене, тәүкат аңа ияр салганда. Әнекәй мине таңда уят әле, дала өстенә
тыманы сарғанда әнекей мені таңда уят әлі дала үстіні тыманы сарғанда Әнекей мені таңда уят әлі дала үстіні тұманы сарғанда дала үстіні тұманы сарғанда әнекей мені таңда уят әлі Фатих Саубанович, менә сезнең улларыгызда спорт белән шөгыльләнә. Үзегездә заманында бик көчле, бик куәтле Сибгатуллин. Кем икән бу Сибгатуллин? Нинди зур егет икән бу дип көрәшләр дә аптырап сорый торган булганнар. Менә үзегезнең көрәш буенча ниндидер уңышларыгыз, шул турыда да сөйләп китегез, тамашачылар белеп торсын. Минем әйтәсем килә, мин бик яраттым матур әдәбиятны. Менә Тукайдан тотынып, бала вакыттан, менә кыска чагын әйтеп алыйм әле. Менә шушы мин нәрсәгә омтылдым, нәрсәгә мин ияреп бардым дип әйтеп, үземә, бу үземә теге юл итеп, сайладым дип. Иң беренчесе, бала вакытта мине әби бик күп эшләтәдер. Гел, эшләтү. Шуннан ул вакытта укыйбыз Тукайны. Эй сабыйлар, эшләгесез иң мөхәттәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакыт бик юмарт китерер җимеш. Шуннан бер заман зур, таза егет булдым. Менә сез әйткән көрәшче. И шушында нинди принцип белән яшәдем. Монда мин Муса Җәлил принцибы белән яшәдем. Ул кем соқламас көчкә тимер сынса һәм су чыкса баскан эзеңнән. Тик ни файда көчең филдәй булып, эшең булса чыпчык тезеңнән. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле. Тик күрәсе иде эше белән, кеше булган чын әдәмне. Менә мин инде көрәштә генә түгел, көрәшкә минем вакытымда калмый дип тренировка көрәшеп булмый. Хәзер безнең заманда миңа кирәге эшләү, димәк тамак туйдыру. И мин шушылай иттереп, икешәр җирдә эшлибез студент буларак. Аның бер яты да юк. Без Рашид Сәидович мәрхүм Хамадиев белән әлеге менә Шалдының мэре булып эшләп үлеп китте бит инде. Аның белән бергә укыдык. Әле без красный позициядә, пират каршында торабыз. Общежитиедә 230 завод янында. Красный позициядә, дворник булып эшлибез. Икәү. Кеше торганчы ялабыз да бит инде. Икебез дә метрда 85леләр. Барып, иртә белән тиз генә шунда себереп кайтадырык та 62 сум акча бирәләр. Ул вакытта инде зур хезмәт хакы әйбәт. Стипендиябыз 35 сум бит инде. Шуннан соң кичкә эшлидек компрессорный заводта, литейный цехта. Анда, аннан чыккач, теге 230 заводта инде күршедә, анда яшикләр казакладык кич. Тоже 5 яшик казаклыйсың да, менә сиңа 60 сум. Менә шулай иттереп, әҗәй көне 5 ел укыдым, 6 мәртәбә булдым, стройотряд командиры белән, шушы стройкада. Анда инде зур акча эшләп кайтадыр. Теләк белән, теге физически, затым да таза бит инде. Шулай иттереп, көрәшәдер, булай үзем начар көрәштем дип санамыйм инде. Менә аннары инде иптәшем, бик данлыклы Хаҗи Әхмәтләр заты. Бу менә, ни тәслимә, бу инде, семьяда икенче бала, әтисе, ниде райком работнигы Балташта, аннары укытучы, аннары, совхозда, профсоюз председателе, партия ишма секретарь заклылар. И менә бу инде була Марат Гутуевичның әтисе, менә ул бабай инде, оты бабай ярдәм итте.
абыйлары Финсур, аннары Симе, аннары Мансур, аннары Марат, аннары Тәнзилә. Мен инде булар белән менә шулай гомерлек мине бик хөрмәт иттеләр инде алар. Бик кеме эшли зурладылар. Мин аларның бик якын туганнары дип саныйм үземне әле дә. Әле әби исән, Сараби 95 яшь булды инде. Ул да бик яратты мине, ул да хәзердә аралашабыз. Хәзерге көндә нәрсә дип яшисез дигәндә, кемгә? Тагын да Муса Җәлилгә. Яшәмә син җирдә түмгәк булып, кирәксез бер тигез урында. Ömrün kalsın yanıp mayak bulup, üzünden son gelir buğunğa. Bu benim prensiplerim buldu turmuşta. Bek avuz suyu kurutabız. Tatarça okuturga, tatarça egzamin alırga, tatarça kirtirge hem başkasına. Men özüm fizika, matematika, ximiyelerini tatarça okutuğa karşı. Anın bir nesege keregi yok. Tatarça azapları banda termin izlevini. Hatta biyologiyasında. Emine men bilgen hatta gene bulsa da. Mene bu edebiyatın, tarihın, mene bulsun mecburi okuturga kerek. Mene benim xiyalım da Arşa Peduşilişçisin, Yazarga Milli Üniversiteti. Kazanda bulmagaç, Kazanda indi bu KFU'nun derecesini çile, Tatarça okusak deyip, Şililer bitin, Tatar okutuşlar hazırlasak deyip, mene Arşa Peduşilişçisin bazısı bir kişili. Bu elegelikten soğuşka kadar o anda benim tuğanlar bitirgenler anda ebinin enesinin oğulları Kavi abi, Gaziz abi bizim okutuşlar avulu bizim avul. Mene bizge şuşunda bunda terbiyeciler hazırlayıp bola diktatqa Tatar tilinde. Bunda başlangıçqa Tatar tilinde hazırlayıp bola. Bunda hazırlayıp bola yukarı klaslarga da mene şuşuk şehirlerine, şuşuk Tuqayны, şuşuk eytiganda men okudum, mena baxet buldu. Men nerseden yaxşı bilem tarixni, benim mektep direktörü ol tarix okutuşusu. Şuşunda mektep direktörü bir zaman beni çakırta Учительскийга окутучулар жыйылып отурган. Бу айта, айда ди мына комсомол секретары керек, айда ди Сибгатуллин комсомол секретары тигелди. Мына ди, нерсеге дип сурасагыз ди, мен ди сугуш башланган жылны 6-класста атасын окуттум аның ди. Яш окутучу. Эгер да ди бу атасына сөйгөнгө шагын болса, мындан киши чыгар ди. Шо айтып мына мени комсомол секретары деп шуна башлап жибердилер мектептен. Окутучунун ишиге аратасың, шуга карап окуйсуң ди. Direktör bu cemiyet bilimi bilen tarih, inandan bir şey okuyabilirim. Benim tarih kitaplarını biliyorum, kızık sınıfından yazı ve bana şu şey indi razı yapadan. Жер жылысын түйіп, бала шақтан, шапқансыздыр басу yolundan, тылсымлы көш сіңдіргенсіз ақыры ауылыбызның шер суыннан. Ашқынылы ғайрат батырлыққа үндеп, сізні ең кең юл бойлап бастырды, балқып шығып мыңнар арасынан, өрмінерге дәрман табылды. Яшлык елларында hiç қорқусыз, тәвәккәл һәм ғаяр булдыгыз, көрәш мәйданында кылач җәеп, рухландырып, әйдәп тордыгыз. Шаялыкның шагылышы булды, сез яулаган шиксез казаныш, фақат сезнең йөрәк дәрте белән туып торды мотор яңарыш. Биек үргә менгәч масайныча, жан җылысын саклап калдыгыз, бар кешегә гадел булсагыз да, үзегез гел утта яндыгыз. Сезнең кебек бунтар хылыклылар, факел итеп юмарт йөрәген, искитмәле изгелекләр эшли, буш сүзләрне йөрми сөйләнеп, ярдәмчел хәл кешелекле дигән баһа сезне күптән бизәде, ышанычлы зур депутат итеп, бөтен халык сезне күзләде. Күтәрергә теләп татарларның дәрәҗәсен, рухи халәтен, фәнни ачыш ясадыгыз, күңел фукларын киңәйтеп. Күпме кыю ачыш ясадыгыз, сүтеп җыеп тарих тармагын, дөнья танып, bir sıklansın әле Фатих атлы батыр татарын. Депутатлык миссиясын үтәп, омтыласыз һаман халыкка. Төпле, зирәк, фикер үткәрәсез, кояш чыксын өчен халыкка. Авылларны якты киләчәге сезнең эшчәнлеккә бәйләнгән. Җир кешесе аңлап һәм улылап кайгыртырга сез бик өйрәнгән. Ташып торган кайнар энергия, мехрибанлык белән үрелеп,
күпме изгелекле гамәлләргә сузып бара таза күперен. Кеше гомеренә сизгер карап, һәр чак ярдәм кулы сузасыз. Йөрәк юмартлыгын жәлләмичә, күңелләргә канат куясыз. Сагынуларны тоеп кайткан чакта, авылыбыз нурга кыена, йөрәгенә мәхәббәтен салып, халык күршелгә җыена. Легендар бер затлы шәхес булып, тарихларга кереп калырсыз. Сезнең кебек ылпат каһарманны якты маяк итеп алырбыз. Сезнең йөзегездә игелекле татар баһадирен танырбыз. Фидакарлык ашкындырган чакта сүрелмәсен ярсу җаныгыз. Фатих Сабаныч, келесі сұрауны икелешкә бөліп сұрау бирәм. Әйе. Очрашканда да без сезнең белән еш кына тарих турында да, узган, үткәнебез турында сөйләшәбез. Әле тагын бер илеше бар, ул Кара Каплан. Әйе. Менә берничә төрне берләштергән спорт төре һәм бүгенге көнгә килеп җиткән шушы милли традицияләребезнең үрнәге. Кызык, мин аны значит инде сөйләгәнем дә бар. Менә бул булган бик асат кына булай. Бул бит инде үзеннән үзе генә килеп чыкмый, көрәштә үзеннән үзе генә гер күтәрүдә килеп чыкмый, үзеннән үзе генә бау тартышуда килеп чыкмый, үзеннән үзе генә нәрсә кирәк таяк тартышу. Нәрсәгә кирәк менә булай караганда. Менә булар значит бөтенесе, аннан соң значит инде аерым көрәш булган шул татар көрәше Кара Каплан. Мин аны бик тырышып карадым да, монда значит без аны кертеп җибәрә алмадык настоящий итеп. Чөнки менә безнең керде значит вот теге сөлгеле көрәш, баш аркылы көрәштән. Аннан соң значит менә бит инде бөтен дөньяда татар булган җирдә значит көрәшкәннәр билбауга ябышып, монда бит инде кушак булган, бәйләп куйган значит теге узын костюмда дип әйтик инде. Тизгә җитә торган, шуңа ябышып значит көрәшкәннәр, моның булган инде теге ние главный күрсәткече аркасына салырга душманны. Булар менә бу шушы значит бау тартышу, бу бау тартышу значит теге степте атны значит ыргытып, элмәкне тартып атны тутар өчен генә түгел. Бу сугышта сөңге барып җитми торган расстояниедә душманны тартып төшерергә. Аттан тартып төшердең, тем более теге рыцарьларны тимергә киенгәннәрне, ул инде пленник. Атсыз калгач. Менә шуның өчен значит кулланылган, шуңа күрә ул значит бауны тартышып, эш кирәк бит тартып алырга теге төшерергә тоже. Менә шушы бау тартышлары кергән. Шуннан соң кул көрәштүрү нәрсәгә кирәк? Кул көрәштүр армыричник дип моны безнекеләр нене значит Атилланың значит оныклары, уллары Атилланың яулап алганнар Англияны. Англия башта аталган значит Туманный Альбион дип, бу Рим империясе вакытында. Инде бу 400-500 елларда бусы значит инде аталган безнекеләр яулап алгач, иң беренче буларга чалбар киерткәннәр. Теге значит килтне салдырганнар. Менә ул Шотландиягә безнекеләр барып җитмәгән татарлар, алар менә һаман да шул ни белә калганнар инде, юбка белә. Иратлар. Бусында чалбар киертүчеләр татарлар. И шуннан кул көрәше нәрсәгә кирәк? Кул көрәше значит булар моны белгәннәр дә армричник дип үзләренә присвоили. Ул кул көрәше аларга кирәк түгел. Аларда шпага. Шпагага бит значит кирәкми кисен кеше, беләкнең кеше кирәкми, бицепсны. Кирәк ул көне буе кылыч белән ат өстендә сугышырга. Менә монда кис кирәк һәм беләк кирәк. Менә каян килеп чыккан кул көрәштүрү спорт. Менә значит бусы икенчесе булды. Өченчесе гер күтәрү. Аны байлар әйтәләр элек таш күтәрү дип без яшь вакытта. Бусы значит кирәк булган душманга шушын ине ыргытырга ташны. Хәтта шундый значит теге спорт төре кебек булган, капка өстеннән герне ыргытып уйнаганнар. Теге былай гына күтәреп түгел. Менә бу значит тоже шуннан килеп чыккан әйбер. Шуннан соң значит бар таяк тартышу дигән. Таяк тартыш нәрсәгә кирәк? Таяк тартышу значит канда, монда значит беләктә, кистә значит нинди булса да ярый, но бил белән тез аяк кирәк. Ат өстендә йөргәндә иң беренче аяк тез белән бил ара. Менә бу шушыны тренировать итәргә. Менә бөтенсенең смыслы бар. Менә шулай итеп значит инде көрәш дидек, аннан соң хәтта йөрткәннәр кулга, сабан туйда ул теге кулгага менү дигән нәрсә, йөрткәннәр шушында значит ни инде армия. Озын кулга йөрткәннәр дә степте булай күрми. Астан тотып торалар значит берничә кеше. Берсе менә менеп карый, тегендә урман юк бит тирә-якта. Степ.
Мен шулай итеп колгага менү дә шуннан чыккан әйбер. Менә карый башласаң, ул инде основной 6 төрле спорт. Безнең борынгы бабаларыбыз килгәннәр биләргә, булгарга түгел. Биләргә килгәннәр, шуңа күрә биләр, би дигән сүз князь дигән сүз инде ул. Бай дигән сүз. Җитәкче дигән сүз би. Булар килгәннәр теге әйтәбез инде Таулы Алтайдан дип инде Кытай границасыннан. Бу значит Кытайның западный границасыннан килгәннәр инде шушында татарлар, булар инде аталганнар ак татарлар дип. Без инде теге генетика буенча значит гапыл группа дибез, значит финно-угорскка керәбез, Казан татарлары. Бу теге Сибир татарлары инде алар кара татарларга керәләр инде. Алар значит әйтеп булаларны теге Ирга, Төркиягә керәләр дип инде. Аннан бары значит яңадан татарлар, алары значит инде Кыргый дип языла. Мин инде аларны непокорные дим инде. Шулай дип язам. Бусы инде значит менә бүгенге көндәге Тува, Урянхай дип аталган ул халык. Һәм бүгенге көндәге Саха, Яхут, ул Саха дип атала. Булар тоже шушы татарлар инде. Булар значит инде урманлы һәм таулырак җирләрдәге Севердә яши торган, төньякта яши торган татарлар дип әйтәбез инде. Менә безнең татарлар килгәннәр монда, алар бит инде 1 елда гына килеп җитә алмый. Аның кадәр Россия инде кайда инде ул значит Кытай. Кытай границасыннан килгәндә монда ничек булган? Булар бит инде бөтен семьялары, тирлек туарлары, бөтен нәрсәсе белән бала чагалар шулай киләләр икән. Монда киткән алда гаскәр. Гаскәр бара, значит 5 көн гаскәр бара да туктый. Тегеләр инде тирлекләрне ашатып, бөтен ниләре белән киләләр. Теге атлары, үгезләре, бөтен семействолары белән, арбалары белән, бөтен кибиткалары белән дип әйтик инде. Булар 2 көн сабан туй ясыйлар. Менә шушы 6 төр буенча 2 көн ярыш бара. Шушы 2 көндә тегеләр килеп җитә. Арттан. Булар bir кич куналар да, икенче көндә теге значит безнең бу сугышчыларыбыз значит әзерләнүчеләр значит китәләр алга. Булар тагын значит баралар. Менә шулай итеп, монда 5 көнлек шатланлыгы, атналыгын шушылай итеп күчмә, монда күчеп килгән татарлар көткәннәр. 2 көн значит менә шулай итеп, бу инде безнең аннары әйләнеп киткән шушы теге спорт бәйрәменә менә бу значит төрле уеннар барысы да бар иде. Һәм мин министр вакытта шушы 6 төр спортның ул аталадыр инде безнең урысчалабыз значит народный национальный виды спорта дип берләштергән шушы кара каплан дип шушындый значит бу спорт төренең әле мин булдым инде шунда федерация башлыгы да инде. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт шундый значит шаныч белдергән өчен. Киләсе очрашуларга кадәр Мин сез кайчан ничек әйтәсез, мин шунда очрашырга әзер. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Без сезне киләсе атнага 21:00 Гонг ТВ каналында данлы майдан тапшыруында көтеп калабыз. Сау булыгыз.